Дуслар, biz әле генә Хәлит Сабанович белән сөйләштек, барлык сорауларны җиткерәчәкбез. Хәзер Лилия ханым белән без эфирга чыгачакбыз һәм сорауларыгызны барысын да җибәрә аласыз. Зулмашамы без барыбер яздырачакбыз аны. Беренчедән, иң зур плюс ул хәзер Инстаграмда бар, ул Ким дигәндә. Икенчедән, Лилия ханым хәзер үз тәҗрибәсендә шулай бик күп әйберләр әйтә аладыр. Әйдәгез әле аның белән сөйләшик әле. Симптомнар, тәфсилләбрәк. Күп кеше менә яздылар. Аның турында күбрәк беләсебез килә дип, шуңа күрә без аны хәзер туры эфирда көтәбез. Ул әзер безнең белән туры эфирга чыгырга. Сораулар аңа күп калды. Без Хәлит Сабановичка күчербез дип уйлаган идек. Аның менә интернет белән кызганыч андай ситуациялар була. Менә телевидениедә булмауның минуслары шулдыр инде. Шулай да мин уйлыйм, менә күрәм мин сезне, Лилия ханым. Мин уйлыйм, бүген туры эфирне биргән икән шушы интернет аша, Инстаграм аша. Без аны файдаланырга тиеш, бер-беребезгә файдалы мәгълүмат бирергә тиеш. Лилия ханым, хәерле кич тагын бер кат. Егет. Бүген Хәлит Сабанович белән туры эфир килеп чыкмады, шулай язган димәк. Чөнки безгә сезнең белән сөйләшеп калдык. Сезнең сорауларыгызны гына җиткерәсе килгән иде. Бик күп кешенең сезгә сораулары калган. Дуслар, продублируется, тагын бер кат языгыз әле сорауларыгызны. Лилия ханым, инде сезгә әйләнеп кайтсак, менә сезгә нинди сораулар язалар? Күп язалармы гомумән? Сораулар, күп язалар. Әйтәм, менә томографияга төштегезме? Врач нинди диагноз куйды? Нинди дарулар эчтегез? Нинди антибиотиклар эчтегез? Витаминны сразу эчәргә кирәкме? Мин әйтәм, үземне кайчак врач итеп хис итә дә башладым. Чөнки врачлар, табиблар җитми. Әле аңа кадәр барып та җитәргә кирәк бит. Нәрсәгә зарланалар, Лилия ханым? Күбесенең дә инде менә шул каядыр бардык врачка диләр, бронхит дип, ОРВИ дип язып кайтардылар дип күбесе әйтә инде. Алар бөтен бу авырту бөтенсе бер-берсенә охшаш бит инде, бернишләтеп булмый. Һәм чыннан да теге врачларны да бер караганда аңлыйсы килә. Икенче караганда ничектер һәрбер кешенең үзенең организмы бит. Бөтен кешегә төрлечә килә авырту. Шуңа мәгълүм. Мәле? Кеше үзе дә шушы салкын тию генәдер дип уйлап, ул теге сразу врачларның да катгый рәвештә сез изоляциягә кирегез, беркем белән дә очрашмагыз дип әйтүләре җитмидер кебек миңа кешеләргә. Менә сез үзегез нәрсә ди әйтә аласыз? Менә урамда йөргән кешеләргә бүген менә мин мәсәлән шаккатам. Ишетелми диләр тагын. Ишетелми. Дуслар, языгыз әле, бер кеше ишетелми дип язган. Бөтен кешегә дә миңа бик яхшы ишетелә. Языгыз әле зинһар өчен, ишетеләме, ишетелмиме? Бик күпләр язганнар дип берничә сорау булды. Менә алдагы эфирда ул хәзер саклангандыр, анда күрә аласыз. Нинди симптомнар булды дип сорыйлар. Яңадан сорыйлар. Ничек белдегез, нинди симптомнар булды дип сорыйлар. Минем иң беренче әйтәм, хәлсезлек, тән авырту. Минем температура 3нче көннәргә генә чыкты. Әмма ләкин башта тән авыртып, шундый сызлап, менә спортзалдан кайтып кыйналып ташлаган кебек, аяклар, куллар, иң башлары, терсәкләр сызлап, аш баланы күтәрелмәслек дәрәҗәгә җиткән иде инде шундый авыртып. Шуннан үзе берничә көннән, уже даже 2 көннәнме инде все, бурны сизми башлады, авызда тәм бетте. Һәм аннары уже температура күтәрелде, 2 көн высокий бик көчле температура торды, 39.4. Аннары 3нче көн 38 булды. Шул парацетамол белән төшерә тордым инде мин, ләкин ул тиз арада күтәрелде. Вот. Аннары тагын дальше уже берничә көннән соң менә йөткерүгә башланды. Менә шунда как будто нәрсәдер тыгып куйган кебек. Күкрәккә температура да юк уже, но йөткертә башлады. Хәлсезлек, гел ятасы килү, башта авыртмый, но ятасы килә. Әйтәм, мин тора алмыйм, башым әйләнә, башым авырта диләр. Кайберләр кызлар әйтәләр, кайберләр йөткертмәде бөтенләй. Но күкрәгә эчтә башлады. Күкрәгә эчкәч кенә бардык, КТ ясаттык. Уже ничәләр процент поражен күрсәтә диеп.
Шуңа күрә теге ул компьютерный томографияны да без бит үзебез өчен күбрәк ясыйбыз. Миңа калса, чөнки ул эшләнде дип кенә, менә мин, например, үземнеке 25% булды, диме, томографияны 25 булды, име? Ширеккә. Әйе. 25 ике якыда. Двухсторонний диме. Но этот әйтәсем килә, мин аны гына ясатып, мине бит инде ябып куймадылар, ничектер. Все равно мин үз аягым белән кайттым, үзем как бы лечилась дигәндәй. Тәкъдим итмәделәрме? Калыгыз дип, ятыгыз дип тәкъдим итмәделәрме, Лилия ханым? Ну, ничек дип әйтим инде? Ятырга диләр. Әйтәләр, име? Юк, Әйе. әйтәсем килә больницага. Юк, больницага ятырга түгел. Больницага ятырга ондай юк инде анда. Анда безне кем алсын? Тотып, пожалуйста, не тикшерде. Син харышым. Рәхмәт сезгә, Лилия ханым. Шулай без сыкланабыз, баш иябез. Мин бер бала белән әле монда вакыт таба алмыйм, 4 бала белән шаккаткач. Мин чын күңелдән баш иям. Өйрәнәсе әйберләр бик күп сездән. Әйе, тыңлыйбыз сезне бик игътибар белән. Нәрсә сөйләшәйдек, оныттым инде. Без больницага яту турында сөйләшәйдек. Больницага больницага ятырга хәтта мин инде, менә мин үзем, мен әйтәм, врач чакырттым, име, врач чакырткачтан да мин врачтан таләп иттем, әйтәм, мин тест бирәсем килә дип. Ләкин мин сезгә тест бирергә мин монда ни күрә алмыйм ди. Теге назначать итә алмыйм мин ди. Бу ковид түгел диләр. Менә шундый җавап, менә шундый. То есть вот бу бер табиб кына әйтәме моны? Бер табиб кына әйтәме моны? Да, инде менә өйгә килгән врач әйтә инде аны. Как бы ну бардыгыз ди инде, ну яттыгыз, ну бирдегез ди инде. Ну булды ди инде. Менә шундый. Настолько хәзер теге сөйләргә дә бер караганда кызык инде. Менә мәсәлән, яисәндә телевизордан күрсәтәләр бит инде теге башта бигрәк инде. Хәзер инде положительный, это уже теге бер нәрсә дә үзгәрми дигәндәй дә. Әлегрәк күрсәтәләр бит инде теге ябып куялар, штрафлар сугалар, бит күпме кешегә штрафта суктылар ич. Әйе, бүген штраф сугалар, әгәр дә кибеткә син перчаткасыз кирсәң, штраф сугалар икән бүгенге көндә. Мәсәлән, бер генә случай сөйлим, мәсәлән, жизни, минем жизни, аның бит инде беренче тесты положительный булды. Значит, аның температурасы бик көчле генә күтәрелеп китте дә, аны алып киттеләр, аның сахарный диабет. И аны төнлә белән алып китте скорый нигә? Инфекционныйга. Шуннан алып китте, моның температурасын төшерергә уколлар бирделәр. Томография үтте. Платно хоть шунысын үткәрделәр бесплатно, все-таки это 3000 тора. И то чират бөтен җирдә. Значит, аны үткәрделәр дә, моның 33%. По-моему, 33% поражен легкие. Шуннан кулына кәгазь бирделәр дә, иртәгә 7-нче горбольницага киләсез дип, таксига утырып кайтып китте төн уртасында, ковиды положительный кеше. Икенче көнне ул үз аягы белән китте больницага. Һәм 6 сәгать утырганнан соң ул ята алмады. Мин үземне таныш кешемә чыгып нигә теге аны яткыра алмадым. Минем таныш кешем телефон алмады. Мин әле артист буларак та аны сала алмадым. Гади кеше ничек иттереп ятырга тиеш? Шаккаткач, КТга баргач, сез дә чират тордыгызмы, Лилия ханым? Ну юк, мин КТга, мин алдан сөйләшеп бардым. Шуңа күрә яшерен батырым түгел, мин көтеп торырлык хәлдә түгел идем дәрәҗәдә, мин бик каты тегәйтәм, ул настолько кирпич тыгып куйган кебек, мин хәзер теге дәртләнеп сөйләп утырсам да, ул вакытта мин теге үлгән кеше кебек, настолько даже урамга чыгасым да, йөрисем дә, атлыйсым да килмәгән көн иде ул шундый чагы. Мин башка җирләрдә укыган бар иде, гомумән чыннан да үләм дип торам дип язучылар бар һәм инде хәзер хәле яхшырган кешеләр шулай яза. Бит безне караучылар арасында да бүгенге көндә дә авыручылар байтак.
Бу сер түгел, танышлар арасында да андыйлар күп. Бик күп. Мин менә төнлә белән, минем инде төнлә инде вакытым, име сәгать 3-ләргә, 4-ләргә хәтлек. Мин язышам 200-ләр сообщение берсендә санадым. Менә 100-ләп, 200-ләп алар көндә язалар. Көндә язышабыз хәлләр ничек? Башта инде алар теге нинди симптомлар, нинди нәрсәләр, без ялгыш авырып китсәк, на всякий случай үзегезнең рецептыгызны җибәрегез әле дип, минем рецептны Татарстан буйлап бери торгандыр инде. Бу нинди рецепт? Предупреждать итәм һәрвакыт. Минем Илсур әйтә инде. Әйтә, син җибәрмә ди, син врач кеше түгел, синең аркылы эшләрләр, уколларын казатырлар, аллергия китәр, син җавап бирәсең булыр дип мине тетә генә инде. Но мин аларга әйтәм, сез киңәшләшегез. Бу мин эчкән дарулар. Алар бик күп. Шуңа күрә, но сез һәрбер кеше барыбер, ну бөтенләй менә врачка шылтырата, врач трубканы алмый, например, да? Авыл җирендә яшәгән кешеләр бар, связь булмаска мөмкин. А может аның отчетында шулык азитромицин булырга мөмкин, уйларга, может эчәргә эчмәскә. Тота да эчә инде, нинди антибиотигы бар, шуны эчә. Сез нәрсә киңәш итәсез? Менә бүген үзендә симптомнар күргән кешегә кайчан нәрсә эшли башларга киңәш итәсез? Ну, менә әйтәм ич, иң беренче шушы барыбер әзме күпме борынга вирусный капать. Обязательно D3 витаминын. 1000, 2000. Име, кайбер кеше әйтә, кояш хәзер кыздыра, кояш бит инде ул витаминды юк. Бу кан, бу икенче төрле витамин канда организмда булырга тиешле. Значит, витамин С, желательно шипучка 1000-лек бер тапкыр ичеп куяс. Аны тоже көн сайын эчәргә кирәк. Аны тоже әйтәм ич, лимонлы суны эчәбез, ул тоже витамин С диләр. Лимонлы су еш эчкәннән ашказаны китереп чыгарга мөмкин, шуңа күрә барыбер советую мин үзем врач булмасам да витамин С-ны шипучканы алып эчәргә. Шул. Аннарсын беренче көннән үк барыбер антибиотик эчә башларга. Беренче көннән үк. Вирусны бит антибиотик җиңми дип әйтәләр. Бу ситуациядә җиңә дип әйтәсез инде. Монда бу икенче төрле ниндидер моңа кадәр булмаган вирус. Шуңа күрә дип ничек аңлаталар? Менә мин үземнән чыгып, менә минем танышларым арасында име, как бы әле антибиотик белән дә җиңеп бетереп булмый. Просто ул озаккарак барачак. Ул инде Лилия ханым, мен сезне бүлдертәм, монда Альбин ханым язган, ул табибә һәм ул бүген көндә дә эшли. Менә баш ирлек шундый табиблар арасында ул язган аскарбат 500 мг каждый 6 часов дип язган. Мин игътибарны юнәлтәсе килә, чөнки монда язылучылар арасында да бар кешене дә белмим, кайберләрне беләм. Рәхмәт, Альбин апа, үзегезнең фикерегезне язуга, чөнки бик күп кешеләр бит яхшы табибларга барып та җитә алмыйлар, чөнки табиблар үзләре дә авырый. Шәфкать туташлары авырый, бөтенесе авырый анда булган. Аскарбат 500 мг каждый 6 часов. Язып куегыз үзегезгә. Әйе, менә Альбин апа язган моның турында. Хәзер сезнең Альбин апа подписчикларыгыз автор яза башларлар инде сезгә. 3 вида пила, 1 укол дигән берсе. Талола дигән. Һәм мин сезне гафу итегез инде бүлдердем. Нинди киңәшләр дигән җиргә без килеп җиткән идек. Самолечение, бал ашарга һәм башкасы дип әйтәләр. Аңа ничек карыйсыз? Хәзер менә монда Венера берәү язган, Резида ханым, температура булганда жарытын җыеп шишәргә ярыймы дип. Гомумән башта әйттеләр бит инде. Менә шушы әле һаман да бар, күрәсезме? Значит, парацетамол әйбәт диделәр инде башта. Бөтен дөнья тотынып парацетамол ичте. Шуңа парацетамол төшерә инде, но бу очракта даже менә мин үземнең Данилның улымның тоже булып алды 2 көн температура. Аның инде җиңелрәк булды. Ну, әйтәсе җиңелрәк көн. Үткәрәләр диләр. Әйе, ул мәсәлән тоже шулай ук 39-да 5-кә хәтлек күтәрелде, менә парацетамол 2-3 таблетка бирдек, төшерми все. Ярты бутылка уксусны тазикка салып, еще бурны сизми бит. Бурны сизми, уксусны сизмимен. Төнге сәгать 2-гә хәтлек җуындырдым шул баланы. Тәне теге переходной возраст сыткычтан гына тора.
Именно только шул уксуслы су белән төшердем. Менә Именно аны балалар даже үзем авыртам еще ул менә, ну 2 көндә аның башка җиргә нитмәде. Теге, ну тоже эргоферонны үзем кебек максимальный бирдем инде. Витаминнарны бөтенесен пичкит иттем, конечно, балаларның бөтенесендә. Кичкенәләре ту, но олысына инде ни, олысы менә шулай 2 көн чирләп алды. хәзер үзегез ничек менә восстанавливаетесь? Хәзер Ну, нәрсәләр? хәзер инде витаминнар тагын кабаттан эчә башладым инде, димәк. Аннан соң менә дремучий смесь ясадым миңа, потому что үземнең подписчиклар арасында да теге народный способлар белән терләргә ярдәм итүче ханымнар бик күп. Шуңа сарымсак, лимон һәм бал ишесеннән, ул минем пост итеп мин аны аерым яздым үземнең лентада, кирәк булса кирип карагыз. Шуны мясорубкадан чыгарып, аның белән көндә чәй эчәбез инде. Аны тоже буквально теге күп ашарга ярамый, ул тоже язвыч китереп чыгарга может, диме? Гастрит ясарга может. Шуңа но файдалы әйбер. Электә бит. Шуны уйлыйм әйтәм, хәзерге заманның ширләре дә үзгәрде. Без бит элек борын тыгылса йомырка белән җитә идек. Тамак авыртса тоже ничектер йодовый сеткалар, тегесе монысы әзерәк каш китә башласак, теге шушы ангина мәсәр булса, бәрәңге парында утыра иде, диме? Хәзер попробуй берәрсен эшләп кара, борынга куясың йомырка гайморит чыгара. Ялгыш дигәндә парда утырсаң башка шир чыгара. Аның ширләре дә хәзер теге зәхмәткә әйләнде. Хәзер аның берсендә менә сез әйткән әйберләрне бит табиблар берсендә рөхсәт итмиләр, аның барысы да зыянлы дип әйтәләр. Иң мөһим тагын бер сорауны бирәсезләр. Имбир. Безнең легендар имбир булды инде. Бу ковид имбир белән истә калыр. Иң кыйммәт имбир белән. Файдасы бармы имбирнең? Менә сезнең әйткән сместа да имбир булырга тиеш кебек. Имбир, ну, башта бик күп иштек инде имбирне дә. Теге имбир беткәнче китап дип әйтте, киштәләрдә имбирне әйбәт ашадык. Менә монда минем подписчиклар арасында язганнар, Арина яза, противовирусный, но базит хорошо помогает дигән, но базит, ул тоже бик файдалы. Но базит, май айында все семьи переболели, жиропонижающие таблетки не помогли, диетическая смесь аналогия с димедролом, укол темп азгына төшерде. Әйтергә кирәк барлык подписчикларга, без сөйләшкән әйберләр, без табиблар түгел әлбәттә. Бу рецепт түгел, бу бары тик үзенең тәнендә, үзенең шушы тәҗрибәсендә чыгып әйтә торган киңәшләр генә, Лилия ханым, шулай бит. Уксус турында әйтегез әле, ишетмәдем дигәннәр. Уксус турында ул минем малайның температурасы төшмәгәнгә куллангандыктан гына. Уксусны эчә торган түгел, ялгыш эчә күрмәгез. Бу сөрттек тәненә виз шуның белән ышкып төшердем. Бу инде элеккеге метод дип әйтергә кирәк. Элекке балаларны шулай ышкылар. Минем кичкенә вакытта минем дә температурам шулай төшерә иде, әним хәтерлим. Тик бу шуннан да эчә күрмәсеннәр тагын. Менә Лилия ханым, хәзер ширләмәүчеләргә нәрсә киңәш итәсез? Ширләмәгән кешеләргә. Менә хәзер бит урамда бөтен кеше гомумән ковид булмаган кебек йөриләр. Чит илләргә ял итәргә җыеналар барырга. Күпләр инде моряга җыелып киттеләр. Просто кеше һаман да ышанып бетми, даже минем күршем кичә генә кергән иде. Сез улай бергә ышанасызмы соң диләр, мин әйтәм, мин ышанам, мин чирләдем димен инде, күзем аңгаена менде. Шуңа теге әйтәм, үтте, переживайте, юкмы сезгә димен инде. Күпмәдән ярыйсың, күпмәдән аралашырга ярый дип әйтәләр. Ну, кем белгән, менә мин бит белмим, теге 2 атна диләр инде менә, 2 атна. Но менә минем дустымның әнисе больниста ятып чыкты, аңа әйткәннәр, bir ay буена кеше белән аралашмаска һәм bir ay буена юынмаска. Менә юыну тоже бик ни. Кстати, әйтергә кирәк. Юынмаска, чөнки кабаттан кире килә авырту. Шуңа күрә башны һәм башка кирәкле җирләрне генә юарга, душ астында гомумән салкын һавалы җирдә юынырга ярамый.
Вот бу врачлар үзләре әйтеп чыгарганнар инде. Ул олы яшьтәге апа бик авыр кичерде ул аны. Лилия ханым, шулай ук бик танылган теге барыбызга да бит WhatsApp'тан җибәрә башладылар ковид башлануга төрле видеолар. Бер абзыйдан инде ул бөтен кешегә дә килгәндер. Аракы сиптереп, масканы тотырга кушалар. Сезгә карадыгызмы булышмадымы? Әйе, ул бик файдалы әйбер. Мин аны кешеләргә дә советую, чөнки чыннан да файдасын күрдек диеп, минем подписчикларым да яздылар. Кстати, алар миңа аны посоветовали. Аны эшләргә кирәк. Чөнки ул барыбер әзме-күпме вирусны да үтерә дип әйтәләр инде. Ну, бу очракта бөтенесен дә кулланып карамыйча булмый. Чөнки чыннан да теге ышанмас җиреңнән кайбер әйбергә ышанып куясың. Вот менә монда кызлар тоже яза, Инель продукциясе ярдәм итәмесең дип. Инельнең бик күп витаминнары, әлбәттә, ярдәм итә. Шуннан Defender дигән аның бар. Аны алып эчәргә мөмкинсез. По крайней мере, Инельдә эшләгәннәр бик ширләми әле. Шусы кызык. Но әйтергә кирәк, бу дәвалану урынына түгел. Бу бөтенесе бергә булырга тиеш, шулай бит? Тәбәнәк ирем төнәтеп эчеп кара, леютәлне бетерергә дигән сәламнәр әйткәннәр безгә. Уксусны ничек кушырга суны дигән. Монда бер эчә күрмәгез уксусны, дуслар. Теге ишетмәгән кешеләргә анар уксус эчә башласалар, бу температура булган вакытта тәнне сылау турында уксус белән сөртү турында гына сүз бара иде, дуслар. Бу температураны төшерү өчен генә. Так, сорауларына... Юны буенча вирус эсседән курка бит, эссе мунчага кирегез диделәр дигән. Юк, мин килешмим. Киресенчә, мунчадан соң авыртып киткән кешеләр бик күп. Чөнки менә ул нәрсә, мин шуны аңладым, ул вирус. Мәсәлән, төшкерде яныңда авырткан кеше, ул сиңа күчә. И син, например, икенче, өченче көннәрне можешь чирләмәскә даже. Теге иммунитетың көчрәгеме, например. Но син шул көннәрдә сквознякта, яисә аягың ышып, я берәр нинди шундый ситуациягә ләзем икән, обязательно теге вирус калкып чыга. Шалт иттереп үлә диләр, мин аңа ышанмыйм, чөнки менә нәкъ безнең арада бар кабат-кабат авыртучыларыбыз. Кабат-кабат шул ук вирус белән авыртучылар димәк. Ну, кабат-кабат дип әйтәм инде, менә әйләнеп килә, һаман жүтәл бетми, или теге сузыла, име? Сузыла, әйе, һаман бетеп бетә алмый ахыры. Вирусның әйтәм теге шалт иттереп ничәдер сәгатьтән соң үлә дигәненә мин аңа ышанмыйм. Кая йоктырдыгыз дигән берсе, аны беләм икән кешеләр. Мин авырган кешеләр белән кемнәр белән сөйләштем, алар бөтен күбесе әйтәләр, маска, перчаткадан бары тик кибеткә генә йөрдем диючеләр байтак. Бер кая... Минекеләр, минем үз туганнарым арасында йыгыштык, чөнки без бөтенебез дә чирләдек. Чаллыдан килде. Чаллыдан килде дип әйтәсем килә, ие. Кире Чаллыга кайтып та китте. Чаллыда төрле мәгълүматлар килә, бик авыр дигән сүзләр дә килә бүген көндә Чаллыда. Һәм бу ни дәрәҗәдә дөрес, Чаллылар монда булса, зинһар өчен языгыз әле. Бик куркыныч сүзләр дә килә. Гомумән, бер яктан караганда мәгълүмат әз булу куркыта, икенче яктан караганда куркыта торган кешеләр дә бар. Куркытыр өчен генә язалар. Шулай бит, ансы да дөрес түгел. Шуңа күрә менә миндә туры эфирлар ясарга булдым әле. Гомумән алганда әлеге сөйләшүдән соң без бит әле халыкта булган сүзләрне генә сөйләштек. Бәлки Халит Саубанович белән дә, бәлки әле менә Альбина ханым монда туры эфирда булды. Ул шунда эшләүче кеше, бәлки ул ризалашса, сезгә кызык булса, дуслар, алар белән дә эшләп алырбыз. Сорауларны безнең подписчиклар арасында барыбер врачлар бар бит инде. Алар да үзләренең фикерләрен җиткерсәләр әйбәт булыр иде. Шуңа күрә директка язып, әйдәгез прямой эфир ясыйк дип, барыбер үзләренең фикерләрен халык белән аралашсалар яхшырак. Аракы эчәргә кирәк, вирус кача дигән берсе. Бу инде теге һаман да шул беткән баш беткән, ансында пробовать иттек дип, әз-әзләр кенә дару датыннан можно. Ну, опять-таки, аның зыяны бар, көн саен эчә башласаң, эчүчелеккә әйләнергә мөш, Аллам сакласын. Витамин D обязательно булышмый диләр бит, булышмый диләр, аракыны булышмый диләр. Ул минутлык кына эффект диләр. Киресенчә, ул организмнан суны чыгара һәм башкасы, моны
врачлар белән сөйләшергә кирәк чыннан да. Әле Хәлсобанычка да сорауны бирергә кирәк булачак. Витамин D обязательно дип сораганнар. Витамин D3 обязательно. Аннарсын шуны әйтәм, оныттым баягынакта әйтергә, кан сыйгайта торган менә бу авырту вакытында бөтен кешеләрнең дә рецептларында бар кан сыйгайта торган дарулар эчәргә, кроворазжающийме. Обязательно, чөнки чыннан да шушы авырту вакытында именно тромб белән китүчеләр һәм гомумән тромб белән авыручылар шактый. Шуңа аны тоже күздә тотарга кирәк. Врач. Но менә минем үземә башта аспирин язганнар иде, но мин аспириннан әзрәк ашказан сиздем һәм тромбазга күчтек. Тромбаз. Күбесе әйтә, кардиоаспирин эчәргә була диделәр, кардионыкын. Шуңа хәзер андый дарулар тоже бик күп. Гомумән 40 яшьтән соң уже эшә башларга кирәк диләр. Кайчанга кадәр эшергә куштылар сезгә тромбазны? Бит инде ниләр беткәндер, антибиотиклар хәзер беткәндер инде. Да, мин хәзер ишәм витамин D, хамандасы, тромбасны барыбер ишәм, чөнки миңа уже 40 тулып китте. Ярты таблетка булса да ишәм, но аны алмаштырырга кирәк инде. Әйтәләр бит, әйтәм бит, кардио нәрсә дигән бар әле ул. Менә шунысын ишәргә кирәк диләр, аны инде уже повседневно үлгәнче. Менә без инде андый темаларга кирип китмик. Менә монда язучылар арасында да чыннан да бик кызык бер сорау бар сезгә. Ничек соң ирегез ширләмәде? Ничек башка балалар ширләмәде? Ничек үзегез аңлатасыз моны? Илсурның, во-первых, аның беренче положительный. Моның белән бәйлисезме сез? Аннарысын біз ике этажда яшәдек дип әйттем инде. Без бер-беребезгә якын килмәдек. Өченчедән барыбер мин үзем авырткан вакытта бөтен нәрсәне капкайнар су белән пешә юдым кул белән. Потому что машинкага тыгарга диләр, барыбер 2-3 чашкаңны да машинкага тыгып юып булмый бит инде. Но кулны пешерә, капкайнар су белән үземнең арттан теге гел алар артыннан менә постоянно, чтоб минем чашкалар аларга керә күрмәсен дип инде гел индивидуально маташтым. Аннарсын әзме күпме ул барыбер көндә чачы белән сыйланып алды. Профилактикада аның да файдасы булгандыр. Монда хәзер күпләр әйтерләр, монда иң мөһим яхшы киңәшләр. Ир-атлар үзләре дә кирәген ишеттеләр дип уйлыйм мин. Аннарысын ул бит әле һаманда барыбер теге без бер-беребездән ераграк йөрдек. Ул теге менә бер бүлмәле ил там 2 бүлмәле квартирада ятуга караганда барыбер йорт җирендә икенче төрлерәк. Бер-береңне күрү әзрәк, мөмкинчелек бар, менә шул ягы бар. Димәк, сакланганны саклармын дигән, шулай бит сакланган димәк. Балалар ничек? Берсе генә авырды дисезме сезнең бит инде 4 Балалардан но минем кечкенәсенең тоже температура күтәргән, но мин врач чакырттым, детский педиатрны. Ул миңа бу ни түгел, бу тешкә диде. Һәм чыннан да шулай безнең икенче көнне уже температура төште. Мин алай дарулар теге температура төшерә торганнар биреп тә яфаланмадым аңа. Но әйтәм ич анаферон максимально, виферон свечка. Һәрберсенә даже олы менә Илвиналар, минем бит әле Чалдан килгән племянницаларым да бар иде, апаларымның кызлары да. Аларга да параллельно виферон свечкасын постоянно бирдем. Сез әле өстәвенә үзегез турында гына түгел, балалар турында уйларга кирәк. Бу чыпчын әни кеше инде. Үзе турында гына кайберәүләр үзен дә карамый, кеше карарга сөрә. Монда әле ансына да өлгергә. Лилия ханым, инде вакытыгызны теге бүгін без сезнең белән төньяк сөйләшә алабыз. Менә төп сорауны бирәсем килә. Сораулар калмадымы безнең? Монда мин күрмәдем кардиомагнил. Кардиомагнил дигәннәр теге ни буенча. Теге кардиомагнил, да. Кардиомагнил. Кояшны күргәндә юк, шул кояш юк, җирнене һәм башланып алырыгыз симптомнар. Какие самые трудные дни были при болезни дигәннәр. Миңа калса, ул менә Алянда менә бер кызы язган иде бит, тамагым першит итеп тора.
диеп. Менә ул уже, значит, начало. Кемнеңдер борыннан башлана, кемнеңдер тамактан башлана, кемнеңдер тән авырта, кемнеңдер баш авырта. Это все шул ук вирус. Барыбер теге, ой, минеке булай гына, мин ишедем, мин аягым туңдырдым, мин бакчада, мин дачада салкын тигердем дияргә ярамый. Значит, аңа кадәр сезгә каяндыр вирус ләккән. Бүген менә бер көн 37 температура булганда, бүген юк температура. Менә андый кешеләргә нишләргә? ОРВИ булырга мөмкин микән? Дәвам итәргә, профилактиканы дәвам итәргә. Әйтәм иш, менә минем якын дусларымның танышлары, әйтәм иш менә, это булган хәл. Бернинди дә температура юк, кашель дә юк. Ничәдер көннән соң аның күкрәге эчтә башлый. Һәм ул бара кыты ясата, аның хайран гына поражение легких күрсәтә. То есть это все бессимптомно кебегиме, но факт то, что ул нәрсәгәдер барыбер борчылып бара. Минем соңгы менә шундый сорауны бирәсем килә сезгә. Монда безгә җаваплар температурасы юк, ну шитә булса димәк инде азмап дигән сүз бит инде бу. Монда нидер сон язганнар бу нәрсә бу? Бу кемдер телефонын җибәргән ахры. Эфирны саклыйбыз. Дуслар, Алла бирсә саклыйбыз. Һәм мин уйлыйм, гомумән менә бу бер ара сөйләшүләр булды да, Лилия ханым, аннары бетте. Кеше туйды коронавирус темасыннан. Шулай кебегеме? Телевизордан күрсәң дә, безнең телевизор гомумән кабызмыйбыз да, ишетәсе килми, чөнки мин шушы симптомнарны ишетә башлауга, минем тамакларым авырта башлый. Психосоматика дип әйтәләр инде. Бөтен җирем авырта башлый. Һәм мин дә тыңламаска тырышам. Тик ширин яшергән үлгән диләр. Белмичә, эзләнмичә, сорауларга җавап эзләмичә генә, үзеңне тикшермичә, дәваланмичә барыбер булмый. Бу дөньясы белән килгән икән, бөтен кеше авырый икән, шәһәр белән бөтен авырыйлар икән. Белмим, без генә калырбызмы, юкмы, барыбер ничектер соңга кадәр, димәк, үзеңне сакларга кирәк, якыннарыңны сакларга кирәк. Әгәр дә ирегездә ширләмичә уздырган икән, минем иптәш кызының баласы авырды, үзе авырмады. 5 айлык баласы. Димәк, андый ситуацияларда бар. Шуңа күрә менә монда Венера кадәр кирәк Гүзәл ханым яза. Гүзәл ханым яза, авыручылар саны көннән-көн күбәя. Бүген 52 вызов принимать иттек дигән. Значит, ул скорыйда эшли, шуңа күрә менә теге телевизорда күрсәтәләр, көннән-көн әзәя. Анда новостида чыга бит, бүген 41-нче случай булды. Бүген 42-нче случай булса, мин вообще ул информацияларны көлеп карыйм уже. Теге бу кайсы шәһәрдә икән? Кайсы шәһәрдә икән бу? Минем жизни, мәсәлән, положительный тест булды бит инде аның. Менә аның коронавирус белән ширләде дигән ул статистикага кирип җитеш алды микән, юк микән? Андыйлар күпме? Алар дөнья. Бит коронавирус белән ширләгән кешеләр, аларга бит нәрсәләрдер ипотекаларга, нәрсәләргә дә ярдәмнәре бар диләр. Но ул кешеләрнең вакытлары юк диләр. Аның белән шөгыльләнергә, чөнки хәле юк һәм узакка бара диләр. Бик көчле кешеләрнең дә, яшьләрнең дә. Әле шундый сүз бар, тагын ишеткәне бар, миф микән ул? Иммунитет көчлерәк булган саен авыррак ширлесең дигән сүзләрдә ишеткән бар. Иммунитет көчлерәк булган саен алар киресенчә авыррак ширлиләр дигән сүзләрдә ишеткән бар. Лилия ханым, менә минем соңгы сорауны шуны бирәсем килә сезгә. Менә әгәр дә без хәзер моның физик ягын алмасак, менә бу кешелек дөньясына, бөтен дөньяга бирелгән бит. Менә кемнәрдер морегә кача, диңгезгә, тик качып котыла торган җир түгел кебегеме? Сез ничек менә уйланган булдымы, ни өчен бу бирелгән безгә, бу кешелек дөньясына? Нинди нәтиҗәләр чыгардыгыз үзегез өчен бу гомумән карантин вакытта, коронавирус вакытында? Гомумән менә соңгы арада теге уйланасың бит инде. Менә даже үземнең яшәеш вакытында да бар. Менә балалык чагында ничектер нәрсәдәндер көлеп куясың, мәсәлән, ниме? Ул ничектер үзеңә әйләнеп кайтмый балалык чорында. Или анда ниндидер әйберне әйтәсең, "Эй, мин алай эшләмәс идем" дип типы да. Аны да балалык чорында ул ничектер Аллаһ Тәгалә аны үткәреп җибәрә. Ә менә теге уже баш эшләп, теге разумный вакытта уже син әгәр шундый сүзне әйтәсең икән, теге әйтәләр ич никогда не говори никогда дип. Менә шуның кебек уже күп әйбер үзебезгә кире әйләнеп кайта. Менә бу бөтенесе дә барыбер Аллаһ Тәгалә тарафыннан ничектер безгә бу сынау, әйе сынау, моны сынау итеп кабул итәргә кирәк.
Но даже менә шуның хәтлек без көндә ерем белән теге утырабыз шулай Инстаграмнан я күрәбез дә Сабан туйларын. Нинди авыр заманаларда Сабан туйларны үткәрделәр. Нинди, имән? Ә бит бүгенгесе көндә менә кеше җыела алмый. Даже хәтта мин шуны уйлыйм, менә бүген, например, концерт площадкасын ачтылар ди. Ну, ачтык, ну, җыелды дигәндә анда бер көтү артист. Халык килер микән менә? Потому что менә шушы шир белән ширләгән кеше, әле бит не факт то, что син бер кат ширләгәч, ул сиңа икенче кат тими дигән сүз юк, әле бит. Әйтәләр аны, сөйлиләр, но тикшерелмәгән. Да. Шуңа күрә ул бит син шуның хәтлек 5000-6000 дарулар эчеп, анда ачумда бер килмәгә 10 000 баса, менә 10 000 кыты ясатсаң, аны 2 тапкыр ясатырга кирәк, башта бер тапкыр, потом бер айдан соң бер тапкыр, 5000 дару эчәргә кирәк. Менә уйлап карагыз сез. Теге хөкүмәт биргән 10 000 акчалар, ул тег балаларга, анда соц ниләргә, алар бит даруга кирип китәргә дә мөмкин. Әле аннан соң да нормага килергә кирәк, ул даруларны нар чыгарырга да кирәк бит әле. Әйе. Аннан соң менә шул концертка кеше барырмы, күтәренке кәеф бик барасы килсә дә куркып утырмасмы? Менә шул ягы да бар, име? Аннан соң кеше бу әле бик озакка бардырдыр дип уйлыйм. Менә әйтәләр 2 айдан соң укулар башлану тоже куркыта, дистанционный булырмы? Как обычный укый башларбызмы? Кемдер әйтә дистанционный булыр. Уже каядыр информация бөтен әйбер элеккечә кала. Хәзер бит планировать итеп тә булмый бер әйберне. Бер әйберне дә булмый. Бүгенге көн белән күбрәк яшәргә кирәктер миңа калса. Һәм ничек изгелек эшләргә тырышырга, кешегә яхшылык эшләргә тырышырга, һәм бер-береңне кичерергә. Мин шуны әйтәм инде, күп сөйлим инде, конечно, мин. Юк, бик мөһим барсы да. Миңа әле шундый менә бер нетрадицион медицина дип әйтим инде дә, Дебяздан язган иде бер абый. Абый түгел инде, бер шундый үзем яшендәрәк бер кеше дип әйтим инде дә, Ират. Ул әйтә инде, мин ди дарулар эчмим, мин бер нәрсә эчмим. Кызым, улым, карагыз әле, пожалуйста, сөйләшеп бетерим инде. Данил. Ней, ул әйтә нәрсә ди? Мин сезгә ди сеанслар берничәне биреп, мин сезне терелтә алам дип әйткән иде инде ул, име? Аннарсын ничектер. Мин кирмәдем аның страничкасына. Ул мин уже терелгәч кенә иртеп чыкты. Ул әйтәсе килә, үпкә ширләре, алар бөтенесе безнең обидадан, менә ниндидер үпкәдән, кеше бөтен нәрсәдән ощущаться итә ала үзе дип инде. Менә шундый, бер караганда чыннан да шулай. Һәрберебезнең нәрсәгәдер ишебез тулы барыбер ачу, үпкәләү, ниндидер менә теге нәрсәдер көтү башка кешедән шулай бит. Әйе, барыбер менә даже шул ук үзебез аралый, дусларыбыз аралый, хәтта ул начар кебек тә түгел, но нәрсәдер безнең күңелгә тынычлык бирми. Ул менә күпләребездә шулай барыбер. Гомумән кешедән начарлык күрү, шулай бит пычрак күрү, начарлык күрү, ничектер үзебез шушы без әле үзебез арасында гына сөйләшәбез. Бу дөнья күләмендә килгән бит. Димәк, кешелек дөньясында бу арткан. Ничек шушы позитив дип әйтгәндә фикер йөртүне ничек югалтмаска урган вакыт әле ханым? Ничек менә иртән уянасың, хәлең юк, ничек позитив калыргасың? Ничек үзеңдә көч табырга? Нинди сүзләр белән? Бу шир вакытында ничек кеше барыбер менә мин әйтәсем килә, ялгызы теге ялгызы булсагыз да, барыбер менә шушы ничектер дуслар белән аралашуны, кем беләндер сөйләшүне, хоть телефонна, хоть изоляциядә дә туктатмаска, нитмәскә кирәк, ничек булса да. Потому что былай да үзеңә үзең бикләнәсең авырганда. Ярар, мин инде бикләнә алмыйм, минем балаларым бикләнергә мөмкинлек бирмиләр, Аллага шөкер. Но дөньяда бик төрле кешеләр бар, төрлечә. Япа ялгызы бер кая бара алмыйча, хәтта дарулар ала алмыйча ятабыз диләр, име? Шуңа күрә менә андый кешеләргә теге бөтенләй теге ачуым бер килмәгәе дөнья белән хушлашыр дәрәҗәгә җитәргә озак түгел. Шуңа күрә теге үзеңне ничек булса да эмоционально үзеңне күтәрергә кирәк. Менә авырганда бигрәк тә. Матурлык күрергә, яхшылык күрергә.
Әйе, менә мин үзем дә менә хәтта телефонны алмыйча менә әйтәм ич, минем сторисларга да куярлык хәлем юк. Не то что вот. Нәрсә куязың? Миңа уже урам кызык түгел. Тәм туймыйсың син, ис туймыйсың син. Синең балаң синең яныңа килеп кәкәй итә, син шуңа батып ятасың, син шуны белмисең. Мен әйтәм, Аллаһаем, бу бит шир булырга мөмкин, мәңгелек. Аллам сакла дип ятты менә, валлаһи. Минем апа миңа килгән иде, ул да авыртуны, без инде ике авырту ярар иде дип кызын алырга китте ул. И без шунда икәүләп, без аның белән валлаһи менә батып беттек. Без аның белән йөрибез инде. Ни бензин исен сизмә, ни нашатыр исе, ул күзгә дә керми нашатыр исе менә. Настолько организмда юкка чыга менә шулай берләр. Ул бик авыр, син ашаган бөтен ризыгың. Менә минем элек 1-7-8 ел элек авыртканым бар иде грипп белән. Бу хәтлек булмый иде. Бунда юк түгел иде. Шуңа күрә теге әйтә кеше, эй, арттырып сөйлисез, и фәлән. Юк, арттыру да түгел, аны кеше үз башыннан кичкән кеше, валлаһи үзе инана. Ну, ширләргә язмасын, җиңелрәк үткәрсеннәр. Ну, сакланырга, профилактиканы үтәргә, и бирешмәскә. Бирешмәскә, ничек без моны җиңәргә тиеш. Һәм бер-беребезгә ярдәм итәргә кирәк. Гомумән кемнәргә ярдәм кирәк? Ярдәмне сорарга да курыкмаска кирәктер дип уйлыйм мин. Менә махсус мин уйлыйм, әлеге шир бетмәде. Күп җирләрдә һаман кешеләр ширли сораулары күп. Мин уйлыйм, менә мондай тур эфирларында чыннан да чын күңелдән оештырам кешеләргә файдалы булсын дип. Чөнки әгәр дә миңа да язалар икән, мин бит инде табибә дә түгел. Но бу безнеңдер миссиядер. Гомумән менә шушы вакытларда, коронакризис вакытларында, шулай тур эфирлар бик күп булды бит инде, бик танылган кешеләрнең дә бик күп шуның хакында әйтәләр. Кешеләргә менә интернетта агрессия арта, киресенчә яхшы сүзләр язырга кирәк. Менә уйлыйсың икән яхшы дип, менә Лилия ханым, мин чыннан да сокланам сезнең белән булганлыгыгыз белән. Нинди әнисез, нинди җырчысыз, бөтен яктан булган кешесез, нурлы кеше һәм җиңел кеше, тырыш кеше. Һәм бу сүзләрне бүген әйтергә кирәк, менә хәзер әйтергә кирәк. Кешегә җиңелрәк, рәхәтрәк булып китергә тиеш. Һәм һәр кеше, әгәр дә без якын тирәбездәге кешеләргә әйтсәк тә, менә ким дигәндә үзеңнең ниндидер бер саваплы эш эшлисеңдер, шулай бит. Һәм гомумән кемнәрдер әйтәләр, чәчәкләр җибәргән, нәрсә белән дә булса кешенең күңелен күтәрергә, күңелен күрергә. Ким дигәндә үзеңнекен, күп дигәндә теге якыннарыңныкын һәм берәр иптәшеңнең, туганыңның, әниеңнең, әтиеңнең һәм башкасы. Шундый сүзләр дә әйтәләр. Рәхмәт сезгә бүгенге эфир өчен. Алла бирсә, мин уйлыйм, алга таба да сораулар булса, әле моның да соңында язырлар. Мин безнең сораулар хәзер бик күп җыелды. Инде уйлыйм, Хәлит Саубанович белән без эфирны эшләрбез. Без аны элербез, ким дигәндә зумаша, максимум бәлкем әле эшләп тә алырбыз тур эфирны. Сорауларыгызны җибәрә аласыз. Сезгә зур рәхмәт, төрле битегез. Без сезнең инде концертларыгызны көтәбез. Тизрәк узсын инде бу каһәр суккан коронавирус. Әллә алай диергә ярамый микән? Әллә аны шир белән дуслашырга да кирәк диләр бит. Бәлкем аны каһәр суккан димәскә кирәктер инде. Әйе, менә теге нетрадицион дип әйттем ич әле теге медицина белән. Ул тоже әйтә, аның белән сөйләшергә кирәк, ул вирус белән ди. Син организмнан аны чыгарырга тиешсең. Син аны принимать итеп кертәсең, син аны чыгарып җибәрергә тиешсең ди. Бит шундый кызык бер караганда, бәлкем ул кемгәдер ярдәм итә торгандыр, белмим. Гомумән, үзебезгә яхшырак булырга тырышырга кирәк. 2 көнлек дөнья шулай бит. Үзебезгә, якыннарыбызга, яраткан кешеләребезгә дә бит әле үзебезнең мәхәббәтне күрсәтә белмибез. Менә сезгә язганнар, Лилия, бөтен туганнарым сине ярата, тизрәк тирүеңне телибез дигән. Барыбер бу сүзләрдән рәхәтрәктер, шулай бит, Лилия ханым. Ну, әлбәттә, кашель юк, но 14нче көн 37гә хәтлек температура күтәрелә дигәннәр. Менә ул бит әйтәм ич, миллион кеше миллион төрле килә. Бер кешенеке бер кешегә ошамаган. Әмма ләкин лечениесе барыбер шул ук. Менә шуны аңларга кирәк кеше. Теге шул ук кайбер кеше кан сыйгайта торганны эчми мәсәлән дә, ну эчәргә кирәк дип әйтелгән икән, эчәргә кирәк. Зирәгә генә ул протоколлар, ул теге Мәскәүдән килгән менә бу лечениялар, алар бит инде юкка гына чыгарылмаган. Алар барсы да тикшерелеп, ярдәме тигәнгә күрә чыгарылган. Шулай. Именно просто аннарсың шунда әйтәсем килә,
врачларның да командат кабатлап әйтәм инде. Теге тамак белән киләме ул, борын белән киләме ул. Все, апа, изоляция, все, беркая чыкма, өйдә утыр. Кем белгән дөнья хәлен теге чир булмасын дип нәтиге. Ул бит маңгайга язылмаган анда коронавирус дип дә. Шуңа күрә бөтен кеше тестын да бирми, потому что әйтәм, мин врачтан күпме ялындым, әйтәм, мине җибәрегез тест. Бирдертмәде. 2000 тора ул, мин аны үзем барып бирергә тиеш. Тегесен 3000-гә үтәргә тиеш, монысын 5000-гә. Менә шулай һәрбер әйбер ул акча. Аны кесәдән барып берсе дә аласлары килми. Любой поликлиникада ул услуга юк. Шуңа күрә мөмкин бар икән алырга кирәк ул тестны. Ул тамактан нидән әле күрсәтәме, юкмы, барыбер ул тестны үткәргәннән бернинди зыян да юк. Шуңа күрә максималь рәвештә самоизоляция, максимально. Гомумән, җаваплырак карарга, үзеңә, үзеңнең сәламәтлегеңә, якыннарыңның сәламәтлегенә һәм икенче каттан китмәсен инде. Бу тизрәк китсен безнең арабыздан бу шир. Менә шундый теләкләр белән. Гомумән, тагын бер кат зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Форсаттан файдаланып, безнең монда, безнең тыңлап утыручылар арасында шәфкать туташлар, табибләр, санитарлар, кемнәр тагын, машина йөртүчеләр дә бит, бөтенесе менә шушы, гомумән, ашарга пешерүчеләр, хәзер хезмәт кылучылар, хәзер эшләүчеләр барысына да рәхмәт әйтәсе килә. Зур хезмәт өчен тизрәк терелегез, тизрәк үссен иде бу. Без, мин уйлыйм, әле туры эфирларны дәвам итәрбез, бәлки әле сезнең белән дә тагын чыгып керербез, бөтенләй беткәч, тагын инде фикерләрегез булса. Мен уйлыйм, бу туры эфир форматларын дәвам итәрбез. Дуслар, барыгызга да сәламәтлек телим, җан тынычлыгы телим, якыннарыгызның, балаларның сәламәтлеге, чөнки балаларың сәламәт булмаса, якыннарың, әти-әниң сәламәт булмаса, шулай ук рәхәт түгел, шулай бит. Безнең белән булуыгызга рәхмәт. Без эфирны сакларбыз. Алла берсә тагын ниндирәк темалар. Мин уйлыйм, менә әле безнең җаваплар булмады. Без Халид Сабанович белән дә эшләрбез, табибләр белән дә эшләрбез. Һәм тагын дәвам итәрбез. Гомумән, күңелне, кәефне күтәрергә кирәк, үстендә эшләргә кирәк һәм ни өчен биргән һәр кешегә уйланырга кирәктер. Рәхмәт. Мин сезне кочаклыйм, кочам, бөтен гаиләгезне. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Безнең белән сөйләшү мөмкинлеге биргән өчен. Очрашуларга кадәр, дуслар. Сау булыгыз. Сау булыгыз, исән сау.